Түз наратлар кочагына сыйынган минем бистем. Горурлык хисе уяна, без дәрвишләрдән дисәм. Дип горурланып яза үзенең туган бистем дигән шигырендә Латыйпов Кәрим. Дәрвишләр бистәсенең башлангыч Начальный урамында 11-нче татар гимназиясе урнашкан. Белем иленә, хыялларга юл шушыннан башлана. Гимназиядә халкымның күңел бизәкләре, иҗат ул тылсым, дөньяда сүзебез бар. Әдәби туган як дип исемләнгән экспозицияләр һәм якташыбыз фронтовик шагыйрь Мәхмүд Хөсәен музее бар. Сугыштан соңгы елларда ул безнең гимназиядә 5-нче кабинетта татар теле дәресләрен укыткан. Кеше булу иң зур дәрәҗәм дип аталган Мәхмүд Хөсәен исемендәге фәнни-гамәли конференциялар оештырылды. Төрле төбәкләрдән килгән укучылар белән очрашуны көтеп алабыз. 5-нче кабинет хәзер дә безнең яраткан татар теле һәм әдәбияты кабинеты. Биредә филология фәннәре докторы, Казан Федераль университеты профессоры, Россия гуманитар фәннәр академиясе академигы, Россиянең һәм Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе, фән һәм техника өлкәсендә Татарстанның дәүләт премиясе лауреаты, Кылгали, Гаяз Исхаки, Валиди һәм кайбер башка төр бүләкләр иясе Хатип ага Миннегуловка багышланган дөньяда сүзебез бар дип аталган күргәзмә экспозиция оештырылган. Озак еллар фәнни консультант буларак хезмәттәшлек иткән галимнән безнең гимназия хакында фикерләре белән уртаклашуны үтендек. 1991 елда элеккеге 106-нчы мәктәп гимназия статусын алып, эшен тагын да югарырак баскычка күтәрде. Нәтиҗәле эшчәнлеген, уңышлыгын дәвам иттерә. Ул балалар һәм укытучылар туплауда да, дәреслек әсбаплар белән тәэмин ителештә дә, белем тәрбия процессында да, мәктәптән тыш чаралар уздыруда да үзен нык сыздырып тора. 11-нче татар гимназиясе дәрвишләр бистәсендә генә түгел, район, шәһәр һәм күп кенә республика күләмендәге төрле мәдәни тәрбияви, гыйльми мәгърифәти чараларда уздыруда актив катнаша. Кыскасы, 11-нче гимназия үзенең озак яшәү елларында дәрвишләр бистәсенең мөһим бер милли учагы булды. Киләчәктә дә ул шул дәрәҗәсен, вазифасын саклап, тагын да зуррак уңышларга ирешсен иде, дип җавап бирде ул. Файдалы хезмәттәшлек дәвам итә. Безнең гимназиядә ел сайын Хатип Юсуф улы Миннегулов исемендә Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе уза. Гимназия ишекләре дуслар өчен һәр чак ачык. Хыялларны чынлык итәр өчен бездә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Хореография, карате, безнең мирас, туган тел берләшмәләрендә дә яратып шөгыльләнәбез. Гимназиядә Хыял исемендәге яшь журналистлар берләшмәсе эшләй. Безнең кызыклы иҗади проектларыбыз бар. Күренекле шәхесләребезгә багышлап, акрошигыр язу, язучыларның, шагыйрьләрнең иҗады, әлифбаларын иҗат итү, Хыял газетасын чыгару. Әйдәгез, яшь журналистларның үзенә сүз бирик. Без гимназия директоры Айгел Юсубовнадан интервью алдык. Гимназия хакында иң төгәл мәгълүматны ул гына бирә ала. Айгөл Юсубовна 11-нче татар гимназиясе үз алдына нинди максат бурычлар куя?
Gimnaziya kollektivi балаларга билим һәм тәрбия бирүдә зур көч куеп эшли. Безнең төп максат заман шартларына яраклашкан иҗади шәхес тәрбияләү. Максатыбызны тормышка ашыру өчен без берничә юнәлештә эш алып барабыз. Үз сәламәтлеген кайгыртучы, сәламәт яшәү рәвешенә омтылучы бала тәрбияләү, зыялы, иҗади фикерләү сәләтенә ия, тапкыр, кызыксынучан, билимгә омтылучы кыю шәхес үстерү. Рухи әхлакый сыйфатларга ия булган, гыйлемле, гуманлы, зәвыклы, культуралы шәхес тәрбияләү. Тәрбия эшен гаилә белән бергәлектә алып бару. Туган телнең тәмен белеп кенә яшәгәндә тормыш яме бар. Туган теле аша гыйлем туплый, белем ала күпме сабыйлар. Алар безнең милләт киләчәге, һәр татарның өмет йолдызы. Ярышларда җиңү яулап алган гимназиянең үрнәк ул кызы. Гимназия төрле юнәлештәге олимпиадаларда җиңү яулаган укучылары белән горурлана. Төрки халыкларның тугандаш әдәбиятлары буенча халыкара фестиваль җиңүчесе, халыкара һәм региональ олимпиадаларда рус теле фәненнән призер, күп тапкырлар республика олимпиадасы җиңүчеләре, Россия күләм экология олимпиадасының региональ тур призеры, Казан федераль университетында үткән биология буенча регион ара олимпиаданың йомгаклау призеры, татар, рус теле һәм әдәбиятыннан район, шәһәр олимпиадасы җиңүчеләре һәм призерлары белән хаклы рәвештә горурланабыз. Инглиз, немец телләрен теләп өйрәнәбез. Телләр белгән, илләр гизгәнделәр. Телләр белеп, илләр гизәбез. Шик телләрне ныклап өйрәнгәнгә, туган телнең көчен тоябыз. Туган тел язмышы, милләт язмышы. Тел халыкның иң кыйммәтле һәм иң кадерле зиһен байлыгы. Һәр милләт кешесе өчен иң моңлы тел, иң матур тел туган тел. Милли мәдәни мөхиттә тәрбияләнгән бала иҗатка да, эшкә дә, гыйлемгә дә оста була. Безнең гимназиядә һәр чак шундый кызык күңелле, укучылар бик талантлы, тәрбияле, билемле, шатланып таныштырабыз. Безне якын дусларны белсеннәр әле дибез. Безнең гимназияны. Без сезне үзебезнең 11-нче татар гимназиясенә кунакка чакырабыз. Рәхим итегез.